Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Әдиятуллина булырмын. Бүген безнең программада Татар яшьләре форумында нинди мәсьәләләр күтәрелде? Быел Бөтен дөнья татар яшьләре форумы укыту форматында уза һәм бу юлы бары тик төрле татар оешмаларының җитәкчеләре генә җыелды. Имәнкол авылына 100 ел. 50 елны монда бөтен колхозларны якын тирәдән җыйнап, шунда центральный собрасы. Габдулла Тукай, Муса Җәлил Идел елгасы һәм Каспий диңгезе киңлекләрен иңли. Без менә хәзер шушы Габдулла Тукай исеме йөртүче йөк ташучы суднода басып торабыз. Кыршынталысы авылының үткәне бүгенгесе. Авыл халкының менә шулай берсе белән күрешеп, очрашып, сөйләшеп торулары ул минем өчен зур бәхет. Акбузат татар көйләрен яңгырата. Коллектив интернациональный. Без бик дус һәм тату яшибез. Бөтен дөнья татар яшьләре елдан-ел активлаша. Әмма яшерен батырын түгел, милли чаралар оештырганда кайбер кыенлыкларга дучар булалар. Күпчелек проблемалар уртак әлбәттә. Оларны уртага салып сөйләшер өчен бөтен дөнья татар яшьләре Казанга җыелды. Бу көннәрдә башкалада яшьләр форумы гөрләде. Быел ул укыту форматында уза. 3 көн дәвамында эшлекле семинарлар, практикумнар, төрле темаларга дискуссиялар оештырылды. Без гадәттә 2 елга бер яшьләр форумы үткәрә идек. Анда без 1000-нән артык кеше җыябыз, чит илләрдән, төбәкләрдән. Яшьләр оешмаларының бары тик җитәкчеләрен җыю һәм укыту күптәнге идея булган. Гомумән укуга гына багышланган әлеге форум. Проект эшләү буенча төрле лекциялар, практикумнар булачак. Татарстан Республикасы шәһәрләре, Россия төбәкләре һәм чит илләрдән 150ләп делегат. Аларның һәрберсе үз проекты белән килгән. Чынлыкта да яшьләрне актив дип әйтергә була, ләкин менә аларга белемнәр җитеп бетми. Ресурслар җитеп бетми. Менә нәкъ шуны без инде өйрәтергә җыелдык. Иң яхшы эш урынга акчалата грантта каралган. Бердәмлек клубын без үзебез башлап җибәрдек дияргә була. Ул Рус шәһәрендә татарча мөхит ясау теләге булгандыр инде. Мәскәү яшьләре мөгаен иң активларның берседер. Безнең Татар Speaking Club дигән татарча сөйләшү клубы бар, ул бик популяр булып китте. Шулай ук без быел икенче тапкыр уздырдык Йолдызлар яңгыры дигән ачык һава фестивален, Open Air фестиваль. Һәм без аны оештыру өчен җыя алдык Мәскәүдәге барлык татар яшьләр оешмалары. İstanbul'da Tatar yaşları 50 kişiden artık. Bik aktif tırmış olup bara. Biz türlü şarlar uyuşturabız. Tukay günü bulsun ma, jiyullar bulsun ma. Ben şu forumdan networking kütüğümde yaڭа kişiler bilen tanışım. Tübeklerden, ikinci illerden. Әмінә Кемерово өлкәсендә 2% татар яши. Шулай да Томск белән берләшеп алар уртак проектларын алга сөрә. Форумда мин Томск һәм Кемерово өлкәсеннән уртак проекты тәкъдим итәм. Проектның исеме «Алга татарча өйрәнәбез». Бу мобиль кушымта сез Google Play'да алырга мөмкин. Күп кенә Россия төбәкләрендәге татар яшьләре оешмаларын борчыган мәсьәләләр уртак. Калининградта татарлар не так много проживает, поскольку мы отдалены от Татарстана, но проблемы безнең такие же, как и в Казанда. Казан буенча эшлекле экскурсияләр, төрле темаларга практикумнар, фикер алышулар, дискуссияләр, иң мөһиме 3 көн дәвамында яшьләр өчен аралашу һәм тәҗрибә алмашу өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган иде. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Оренбург өлкәсенең Октябрь районында урнашкан иң яшь татар авылы 2нче Иманкылга 100 ел. 18-19 гасырларда татар каргалысыннан 40тан артык татар авылы аерылып чыга. Шуларның бер төркеме Үргечебенле авылына нигез сала. Бираздан соң бу саладан 27 гаилә 1нче Иманкыл янына күченә. Ә инде гражданнар сугышы чорындагы янгыннан соң бу җирлеккә килеп урнашалар. Сала үзенең 100 еллык юбилеен ничек каршы алды? 2нче Иманкыл авылының үткәне һәм бүгенге хәле турында Фирүзә Әбсәләмова сөйләр. Я землемер Григорий Алексеевич Алексеев Губзем отдел постановил от номера 33
14 августа 1919 года о выделении вам нового селитевного места. Обустраивайтесь, стройте дома. Бу 100 ел элек булган вакыйганы искә төшерә. Нәкъ бер гасыр элек күше җирлектән күчеп килүче татарлар авылга Чишмә исеме бирә. Бүгенге көндә дә халык телендә ул шулай атала. Моңа Салмыш елгасы янында гына аккан Чишмә сәбәпче була. Алик Исәмчурин, яшь авыл хакимияте җитәкчесе. 700 халкы булган авыл белән идарә итү күптән түгел генә эшли башлаган кешегә җиңелләрдән түгелдер. Җитәкчегә авыл тарихын барлау өчен Оренбур, Самара, Уфа архивларында эшләргә туры килә. Монда бит инде бездә 50нче елга хәтлем колхоз. Башта бит инде единоличниклар, шуннан коллективизация, репрессиялардан да 40 репрессированы на территории Совета. Шуннан бит инде 50нче елда колхозлар аякка басканнан соң 50нче елны монда бүтән колхозларны якын тирәдән җыйнап, шушында центральный усадьба ясаганнар. Юбилейга халык алдан әзерләнә башлаган. Балалар өчен татар костюмнары да тектергәннәр, олыларны да онытмаганнар. Мәдәният хезмәткәрләре узган ел нәтиҗәләре буенча районда иң яхшы мәдәният учагы исемен яулап, гран-прига ия булалар. Түгәрәкләре дә күп. Бию коллективы бар бездә Умырзая, җыр коллективы бар Чишмәләр и яңа быелгы группа Хаят. Авылда балалар бакчасы да бар. Мәктәптә татар теле дәресләре дә укытыла. Укучылар саны 80-нән артык. Балалар татар телен беләләр, сөйлиләр, аңлыйлар. Дәрес алып барырга күңелле, балалар белән үзләштерергә бик телиләр. Ата-аналар һәр вакытта татар теле булсын дип бик нык сорыйлар. Әйе, авылның яшәешенә мәктәп нигез булып тора. Күрше Үрнәк авылында мәктәп ябылгач, авылыбыз да бетте. Һәм без монда күчеп килдек, дип сөйләде бу җирлекнең Үрнәк урамында гомер итүче 87 яшьлек ханым. 76 елны монда иләрне трактор белән тарттырып килдек. Монда Үрнәккә. Икенче Иманкылда 10-дән артык урам бар. Авыл юбилеена авылдашлар алдан әзерләнә. Юлларны, йортларны карый, чәчәкләр утырта. Авылның җәйге бәйрәмнәре әлеге мәйданда үтә. Аланчыкларда авылның уңганнары, ашысталары. Бер урамда яшәүчеләр тантанага бергәләшеп әзерләнгән. Үрнәктә яшәгән әбиләрнең йортларын чагылдырырга тырыштык менә монда. Яшьләргә тапшырып калырга уйлыйбыз инде. Бу җирлектә атларны күпләп асрыйлар. Шуңа кымызны да элекке рецептлар буенча эшлиләр. Йорт күренешләре аш-су әзерләү, телне өйрәтү, булар барысы да гырыф-гадәт буларак сакланып килә. Гатия Мустафина кул остасы бәйле шигә, кызы Разина белән яңа суллар буенча курчаклар ясыйлар. Татар курчаклары аларның беренче тәҗрибәләре. Авылдашлар гасырлык юбилейны яңа мәчет төзү белән дә билгеләп үтәргә булалар. Ул Совет чорында җимерелгән гыйбадәтханә урынында төзелә. Ел ахырына төзелешне тәмамларга планлаштыралар. Кунаклар бер-бер атлы сәхнәгә менде. Һәрберсе котлау өчен аеруча мөһим сүзләр табарга тырышты. Горурланырлык авылдашлары да күп. Алар төрле медальләр белән бүләкләнде. Ролан Рафиков озак еллар киномеханик булып эшли. 80 елны Москвага культура, кино эшләре буенча сөз булды. Шунда делегат булып бардым, бөтен облыстан бер. Шунда орден тапшырдылар. Мәктәптә история, география укыттым инде. Стаж 45 ел. Онытмаска инде үзебезнең татарлыкны. Авыл тирәсендә таулар, ерактарак Салмыш елгасы, нәкъ уртада Чишмә ага. Шулай тату тырыш авыл халкы яши бу җирдә. Чишмә фермерлар ярдәмендә төзекләндерелә. Яңартылган Чишмәнең ачу тантанасы да барлык бәйрәмгә килүчеләрне изге урынга җыйды. Оештыручылар бай программа әзерләгәннәр. Авылдан читтәрәк узган ат чабышлары Сабан туен хәтерләтте. Башта юртаклар старт алды, аннан ярым тыкымлы авыл атлары узышты.
Birinchi Imanqal егете Илдар. Пегас исемле җайдагы белән барган сайын төп төркемнән аерылдылар. Һәм финиш сызыгын икенче булып уздылар. Уфада угонында икенче булдым. Ярышларда җиңү яулаган ат хуҗаларына саллы бүләкләр тапшырылды. Гомумән, бу бәйгедә катнашкан һәр кеше бүләккә ия булды. Авылның үз гимны да бар. Бәйрәмнең юбилейның үткәрүнең кирәклегенә авылдашлар тагын бер кат инанды. Авыл халкы өчен ул бик зур роль уйныйдыр. Чөнки ул очрашу көне, сөйләшү, күрешү көне. Чөнки безнең авылдашлар бит җирнең төрле җирендә яшиләр. Икенче Иманкыл авылы халкы үз татарлыгын саклар өчен күп эшләр башкара. Якын планнар да зурдан. Яңа мәчетне төзеп бетерү һәм авыл тарихы турында китап чыгару. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Габдулла Тукай, Муса Җәлил Идел елгасы һәм Каспий диңгезе киңлекләрен иңли. Без менә хәзер менә шушы Габдулла Тукай исемен йөртүче йөк ташучы суднода басып торабыз. Кыршынталысы авылының үткәне бүгенгесе. Авыл халкының менә шулай берсе белән күрешеп, очрашып, сөйләшеп торулары ул минем өчен зур бәхет. Акбузат татар көйләрен яңгырата. Коллектив интернациональный. Без бик дус һәм тату яшибез. Чит төбәкләрдә, илләрдә татар оешмаларының эшчәнлеге, уңышы иң беренче чиратта затлы милләттәшләребезнең хезмәте нәтиҗәсе. Алар халкыбызның дәрәҗәсен, данын еракларга таратучылар. Бүген без сезне Әстерхан өлкәсендә гомер итүче Ринат Зәйдулла улы Әюпов белән таныштырырбыз. Милли җанлы шәхес, куәтле эшмәкәр, һәр башлангычында үзенең татар булуын онытмый. Кояш байый, максатыбыз һәр барган җирдә мөмкин кадәр күбрәк милләттәшләребез белән аралашып калу. Вакытны озакка сузмыйча безне кызыксындырган Габдулла Тукай исемен йөртүче йөк ташучы суднага юнәлдек. Хуҗасы әңгәмәдәшебез Ринат Зәйдулла улы Әюпов. Әйе, ялгыш ишетмәдегез, судно бөек шагыйрь Габдулла Тукай исемен йөртә, Идел елгасы һәм Каспий диңгезе киңлекләрен иңли. Әле тагын герой шагыйрь Муса Җәлил исемендәге судно да бар. Без килгәндә анысы сәфәрдә иде. Судноларга бөек шәхесләребезнең исемнәрен бирү юкка гына түгел. Максатыбыз татар халкының данын еракларга таныту. Һәм чыннан да кызыксыналар, сорыйлар ди Ринат Зәйдулла улы. Теләгән кешеләргә экскурсияләр дә үткәрәләр. Махсус стенд эшләнелгән. У нас была идея при покупке нового судна назвать, конечно, в первую очередь Габдулла Тукаем, потому что, понятно, это символ нашего народа. Мы думали, что, продолжим серию. И второй сухогруз мы назвали как раз Муса Җәлилем. По большому счету есть перспективы и планы у компании, если мы будем приобретать следующее судно. Скорее всего, мы тоже будем называть именем либо татарского поэта. Вы знаете, я даже хотел сделать соцопрос в сети. Давайте все вместе дадим какое-нибудь имя. Сделать опрос. Какое имя там, допустим, наберет большее количество лайков, как сейчас говорят. И, соответственно, тем именем назовем. Поэтому вот такая у нас интересная идея тоже есть. Ринат Зәйдулла улы Әюпов Әстерханда туып үскән. Әнисе ягыннан тамырлары Татарстанның Тәтеш районына барып тоташа. Әстерхан дәүләт техник университетын, аннан Сарытау дәүләт хукук академиясын тамамлый. Үз эшен башлап җибәрә. Бүген ул Әстерхан өлкәсенең куәтле эшкуарларының берсе. Мы, в принципе, на рынке, на этом транспортно-логистическом уже давно, с 96-го года. Сначала просто занимались транспортным экспедированием. Потом нам удалось сначала быть экспедиторами в порту, потом мы просто порт выкупили. И к порту, конечно, само собой полагалась судоходная компания. И вот, по-моему, в 2002 году мы приобрели первые 2 судна. С тех пор у нас уже 5 единиц флота, развиваемся. Уешмаларында барлыгы 350 кеше хезмәт итә. Араларында татар егет-кызлары да күп ди ул. Уңыш сыры белән дә уртаклашты. Быстро и много ничего сразу не дается. Ко всему надо идти постепенно, долго, набирая опыта, знаний. Надо ставить себе достижимые цели
каждый раз, доходя до нее, ставить новую цель. Ринат әфәнде иҗтимагый эшләрдә дә актив катнаша. 1 ел дәвамында Әстерхан татар эшлеклеләре үзәге рәисе булып тора. Бүген татар иҗтимагый оешмасы әгъзасы. Первый раз вообще я попал в Казань в 2012 году на Всемирный конгресс татар. Как раз я был избран депутатом Думы Астраханской области. И как раз в составе делегации мы поехали в Казань. Ну и вот после этого я, скажем, не то что заболел, ну как бы определенное, так скажем, такое национальное самосознание, что ли, пришло. С тех пор я занимаюсь практически 7 лет уже. Мин татар милләтеннән булуым белән бик горурланам. Татарча аңлыйм, ләкин сөйләшергә катлаулырак, мөхит кирәк. Киләчәктә үзебездә татарча радио булуын теләр идем. Казанда бөтен дөнья татар конгрессы оештыра торган чаралар тормышымда аерым урын алып тора. Форумнар эш тәҗрибәсе бирә, яңа дуслар, хезмәттәшләр табабыз ди ул. Здесь ощущение, как будто мы одни и далеко, да, Татарстан где-то далеко. Но когда люди туда приезжают и видят, что национальные идеи достаточно на подъеме, они этим заражаются, я считаю, именно для продолжения, скажем так, жизни нашей диаспоры астраханской и вообще для развития общего. Очень хорошо и очень полезно. Үз телен, мәдәниятен кадерләгән башкалар тарафыннан да хөрмәткә лаек. Төрле чаралар оештыру, җирлектәге милли тормышны үстерү, җанландыруда Ринат Әюпов кебек милләттәшләребезнең өлеше зур ди Дуслык татар иҗтимагый оешмасы рәисе Әнвәр Ибраһим улы Алмаев. Безнең Советта гына 60 кеше күпме булышучылар, татарлар санап бетереп булмый. Аларга саулык телим, яхшы тормыш, дуслыктан алар китмәсеннәр. Без алар белән инде бергә, Алла бирсә, үзебезнең телебезне, үзебезнең культураны саклап калырга и безнең балаларга, онукларга аны тапшырырга шундый вот теләкләрем бар. Туган тел, и матур тел. Әткәм, әнкәм не теле. Дөньядан күп нәрсә белдем, син туган тел аркалы. Глия Садыкова, татарлар, Әстерхан. Кызыклы тарихы булган татар салаларыбыз шактый. Алексеевск районы Кыршынталысы авылы шундыйларның берсе. Тарихи документлардан күренгәнчә, ул 1722 елда барлыкка килгән. Хәер, авылның тарихы гына түгел, бүгенгесе дә бик матур. Бу көннәрдә Кыршынталысында авыл бәйрәмен гөрләтеп уздырдылар. Толырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Халкының нәрсәләй берсе белән күрешеп, очрашып, сөйләшеп торулары ул минем өчен зур бәхет. Алар белән бөтенесе кайтып мәчеттә намаз укысалар, берсе белән кайтып сөйләшсәләр, шуннан да тагын нинди рәхәтлек бар инде. Аллаһу субханаһу тәала авылыбызда булган һәрбер гаиләгә тынычлык, иминлек, балалар бәхете, онытматики архара фил галамин. Баракаллаху фик. Аллаһу акбар. Аллаһ тәала кабул насип кылсын. Аллаһ тәала якын булып яши һәрберебездә. Хөрмәтле әнием Сергей Анатольевич, хөрмәтле Азиз Саматович, Илшат Гыйлматович. Менә шын күңелдән бөтен авыл халкы, бөтен кайткан кунаклар, сезнең барыгызны да менә шушы авыл көне белән тәбрик итәсем килә. Авыл көне ничек безнең барлыкка килде? Аны бөтенегез дә белмәсәгез, безнең мәчет 19 август көнне ачылган иде. 19 август көнне безнең авыл көне барлыкка килгән дип әйттек инде. Әлезак еллар шулай матур иттереп, менә очрашып, шатланышып, тормыштан тәм тауып, ләззәт тауып безгә барыбызга да яшәргә насип булсын. Бәйрәм белән сезне барыгызны да, хөрмәтле шанталлар. Бик зур бәйрәм белән рәхмәт чакырган өчен бик матур кешеләрегез һәм бик матур итеп барсында килгәнсез монда. Чынлап әйткәндә, менә авыл булган чакта, менә кешеләр монда яшәсә, безнең татар телебездә сакланачак. Авыл бәйрәменә халык мәйданына тутырып килгән.
Мине Ринат абый дип килеп танулары, яшьләр миңа шул хәтле ләззәт бирә инде. Шул хәтле приятно әйтеп бетергесез. Авылны шуфаты бәйрәмгә оештыручыларга бик зур рәхмәт. Ходай исән ән сау армыйсын. Без дә моны кызыгып бәйрәмнәргә чыгабыз, рәхәтләнеп кеше күрәбез. Әлбәттә, мондай бәйрәмнәр халыкны берләштерүе, күрештерү белән кадерле дә. Мин күрше авылдан, Яшүрмәдән, монда килдегендә минем бергә хезмәт иткән Ахметов Илдар янына. Сабан туйларга, шу авыл җыеннарына кайтабыз, бик яратып кайтабыз. Авыл халкы бик эшчән, тырышлар, барда булсын дип тырышалар. Берсенә-берсе күреп, көнләшеп эшлиләр. Бәйрәм Коръән сүрәләре укудан башланып китте. Авылдашлар чыгыш ясадылар. Танылган җырчыларның чыгышлары, күп санлы ярышлар халык күңеленә хуш килде. Корбан итеннән пылау белән дә сыйладылар. Һәрбер кешенең дә үзенең авылы үзенә якынрак. Нәрсә белән аерылса да, аның һавасы да үзгә, бөтен нәрсәсе үзгәчә. Поэтому менә бу авылның да минем өчен һавасы да, урамнары да, йортлары да ничектер күңелгә якын, кешеләре дә бөтенесе якынрак. Әйе, татар авылларын күтәрүдә, үстерүдә җирле эшмәкәрләрнең өлеше бик зур. Милләтебез әнә шулай көчле, инсафлы, динле, укымышлы һәм эшчән булып яшәвен дәвам итсен иде. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Кыр Шынталысы авылы, Алексеевск районы. Биредә җыелган интернациональ төркем халыклар дуслыгының йөзе. Мәскәүдә Акбузат кантри фольк төркеме үзенең үзенчәлеге белән халык мәхәббәтен яулады. Үзенчәлеге шунда ки, группа репертуарында популяр татар көйләре, танылган җырлар, Туган авыл, Миләүшә, Эзләдем бәгърем сине һәм башкалар. Акбузатның үзләре иҗат иткән җырлары да бихисап. Егетләрне төрле проектларда катнашырга чакыралар. Ул хакта киләсе видеоязмада сөйләрбез. Халкыбызның яраткан җырлары яңгырый, мондагы ихласлык күңелләрне дулкынландыра, кушылып җырлыйсы килә. Шунсы гаҗәп, Акбузат төркеменә төрле милләт халкы йөри, аларны сәнгатькә булган мәхәббәт берләштерә, ә иҗатка төрле юллар аша килгәннәр. Безнең фолк төркеме Акбузат оешканына 4 ел. Коллектив татар, башкорт җырларын башкара һәм рус шигырьләрен сүзләренә минем язган җырларын башкарабыз. Коллектив интернациональный. Без бик дус һәм тату яшибез. Төркем бу елларда үзен күрсәтергә өлгергән инде. Мәскәүнең урам музыкантлары проектында катнашканнар. Роман Котнаш гаиләдән Мәскәү татар мәдәни үзәгендә татар телен өйрәнергә булган. Идел музыкаль коллективына килгәч, юлының дөреслегенә инанган. В детстве у моей бабушки был патефон, и там были татарские пластинки с записями Фариды Кудашевой, Альфии Авзаловой. И я это слушал, мне очень нравилось, и как бы с детства как бы это засело в меня. И когда я услышал эти звуки, гармонии, мне захотелось играть. Так я оказался в ансамбле. Акбузат фольклор төркеме 2017 елның октябрында барлыкка килә. Беренче чыгышлары ел сайын үткәрелә торган халыкара яшьләр халык иҗаты конкурсы фестивалендә була. Аларында беренче дәрәҗә лауреат исеменә лаек булалар. Музыка своеобразная, красивая, поэтому я в нее вникаю еще даже пока что. Не вошел совсем. Работаю вот с материалом, новые песни появляются. Музыкантлар Яшә Чишмә традицион халык мәдәнияте фестивале, Көнчыгыш кояшы халыкара милли мәдәният фестивалендә, шулай ук ел сайын уздырыла торган Мәскәү сабан туйларында катнашалар. Милли уен коралларында уйнау аларның үзенчәлекләре. Җырладылар, мотор җырлар, татарча да, урысча да җырладылар, потом башкортныкын бер, по-моему, җырладылар. Мин бөтенесен белгәннәрне повторять иттем. Мен үзем дә бик җырларга яратам. Минем голосом yok, мин дә җырлар идем, чтобы ансамбльне поддержать итәргә. А так бик ошады. Ләйсән Асадырдинова, Динә Газалиева, татарлар, Мәскәү. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Татарлар тапшыруы, сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшли. Иртәгә дә дәвам итәрбез. Сау булыгыз.